Дуслар, сәлам! Бу Татарстан News. Бүген бездә кунакта инде Татарстанның яшь, чибәр, талантлы җырчысы, ул да булса Зәринә Асылкаева. Хәерле көн. Иҗат юлына шундук чумыйк әле, ярыймы? Син бит инде безнең соңгы арада сольный тәүге концерт белән бик каты мавыгып йөрисең бугай. Кайчанрак була ул? 11 октября. 11 октябрьдә. Ни өчен шулай соң? Син бит инде безне күптәннән эстрадада. Страх какой-то был. Ну, до сих пор он есть, да, куркам. Надо перебороть это, надо попробовать и начать. Кем сиңа менә бүгенге көндә төп ярдәм итә шушы концертка әзерләнергә бармы андый кешеләр? Ну, помогает у меня там, помощники мои, режиссерская команда, советуюсь со своими друзьями-артистами. Кайда була Зәринә? Чулпан. Чулпан мәдәният үзәгендә. Менә минем җырлыйсым килә, җырчы буласым килә дигән көнеңне хәтерлисеңме? Когда я была маленькой, я всегда хотела быть певицей. На тот момент, я помню, когда в школе училась, была программа «Фабрика звезд». Йолдызлар фабрикасы. Да, Ай-яй-яй. помнишь, наверное. Вот я смотрела, и моя мечта была попасть туда. Син чыктың да, ул уже ябык иде, шулай бит? Ну да, сейчас уже все, сейчас уже нет такого. Ә беренче җырларыңны яздыруны хәтерлисеңме шул көннәрне? А самые первые песни я написала сама в 12 лет. Чынлап. Да, в 12 лет влюбилась в парня. Мы поехали куда-то отдыхать, я его увидела, влюбилась в него, не знала, песню написала. Ә Домой исеме ничек верну. иде аның? Я не знаю, просто увидела, понравился. Я написала песню. Беренче җырларыңны, беренче клипларыңны ничә сумга яздырганыңны бүгенге көн белән аерыламы? Самая первая песня? Әйе, 20 тысяч, по-моему. 20 мең. Да. Ә бүгенге көндә бер җыр яздырырга күпме китә якынча? Около 100. 100 мең. Бу әле клипсыз нисез генә, җыр гына. Это так. Уже много. Ә клип төшерү? Я давно, кстати, не снимала клип. Вот последний клип вышел где-то 250 или 300. Каян аласыз сез акча, әйтегез әле миңа. Эшлибез. Клип төшерер өчен, җыр төшерер өчен күпме эшләргә кирәк? Все, вот у меня сейчас, я открыла магазин одежды. Ә, шулай. Да, магазин работает уже на мою концертную деятельность. То есть мой сольный концерт организовывает мой магазин. Синең бит әле моңарча кадәр чәчәк кибетләре дә бар иде, түгелме соң, Это ялгышмасам? было давно, в 17-м году, да, я его открыла и продала через полгода, но я его раскачала до такой степени, что очень быстро мы вышли в плюс. Ә бүгенге көндә эшлиме ул? Нет, я продала его в 17 Юк, юк, году. син менә саткан кешеләргә, алар да эшлиме? А, нет, они в Москву переехали. Менә бит.